Әркімдің бала сақтаның қиялы болалыр. Мен ғұмыр бойы үдімді ярсы етіп, яки актриса етіп көз алдыма келтірдім. Һәм үдімді бала сақтан шуға әдірленім. Ошы қиялым мені Башқұрт дәулет филармонияна алып келді. Һәм мен шул тиклем бәхетлімін. Менің язмышым, тормышым ошы сәхнә. Мен бик яратып қарай тұрғайным ауылға келген концерттарды. Бұна бір қасанда ұнытмайым. Бинар Абдуллиндан келіп концерт қойған, Ферзина Абдуллина менен шулай ук Назифа Пайкадырова келіп сәхнәләрдә йөгереп йөрлаганы. Ана шунда залда отырғанда мен һәр вакыт хыялланып ултыра торган. Эх, менің дә шатып йөрегем килә дип. Мен ябай авылда, Амангелді ауылында туып битне, шунда ук мени бала сактым. Мен Курай менен Курайга йөрүнөм, беуге йөрүнөм. Менә шунан кетти. Онан мен 11 класс тамамлап, анда Уфага килгәс, укырга сәнгать училищесына. Менә шунан менин кетти ижад юлым. Шунан кетти менин менә ушу сәнгатькә һөюм. Бала сактан ук сәнгатькә, йырга, моңга гашык булып киттем. Гырлай торган мен радионан, йырсылардан йырлаганын тыңлап, оклана торган идем. Эх, шундай йырсы булырга ине дигән хыялдар яшәйин минем уемда, башымда. Шул вакытта мен бик гармон яратып өттем, гармон, баян. 10 класста бүткәс, укытучыларга миңа йырларга кирәк, Өфөгә бар, укырга интиләр бит инде. Менә әсәем нигә каршы булды, мине җибәрмәне, Хатусыга укырга туры килде бер ел. Кайтып бер ел Хатусы булып эшләп алдым. Эшләп кенә булмаем, менә охшамагас, яратмагас. 2 елдан һоң Өфөгә сыгып киттем, үзем теләгем менән. Экзаменнарга тагын һуңланып. Шайтып барып, Өфө моторлар төзү заводына кирип киттем инде эшкә. Заводта 2 ел эшләп ташладым, токар булып. Шулай ура юлдар менән барыбызга килеп училищега 21 яшымда сак укырга кирип киттем. Барыһыла 5 булгайны, кайтып ятып торып иланым. Йырсы булырмын дип мен бер тапкыр гына уйланым, 7 класста тамамлагас. Әсәйемә әйткәйнем, ул миңа рөхсәт итмәне укырга. Старлытамак мәдәният агарту техникумында. Уларның тормышлары бик катмарлы. Һин укырһың да ул, ләкин һаулык ягынан кыйынрак булыр дип миңа рөхсәт итмәделәр. Мен ул хыялым менән хушлаштым да, табиб яки биолог булырмын дип Башкорт дәүләт университетына укырга килеп индем һәм онда йыр барыбер еңде. Студенттар фестивальдарында, конкурстарында катнашып, мен университетта биологический соловей дип йөрттеләр мине. Адактан Роберт Юлдашев безнең төркемдә катнашучы һәм оештыручы турайсыбыз, ул мине сәнгать институтына укырга инергә кирәк дип һөйләшеп, мине укырга индереп, шулай профессиональ йырсы булып киттем. Авылдан бер кайда да сыкмаган авыл балаһы укырга килдем. Атайым алып килде, поезд менән һәм ятакта урнашырга калганда күз яшьләремдә түгеп илап торып калдым. Хатта атайым, "Куй балам, әйдә кайтайык" дип, кайтып китәргә булды. Һәм мин әйттем инде, "Юк, атайым, мин укырга килгәс, мен калам" дип. Илай калдым, сынап да бик авыр булды беренче тапкыр. Теге өйдән сыгып китүе, уялы булуы, әмма ләкин теге йырсы булу көсеннәгрәк булгандыр, шуга түзеп тырыштым инде.
хагына торган инде, төшкә керә торган, ул барыһын да шулайдыр инде. Ат яратабыз бит инде бит, авыл егетләре ат күрһәк, ат йәнле булып беттек. Атайым гомер буена ат тәрбияләне, ат карана, шакыра, аттар хатта минең төшемә керә торган, хатта оннан инде бергә беләнеп киттем. Оннан инде Өфөнән авылга кайтты, килмәй башланы. Мин теләп килдем. Теләп, үземнең хыялыма ашкынып килдем. Шуңа күрә мөгаенда миңа ул бик тә матур, бик тә күркәм күренде. Һәм әле мин Өфөгә бер вакытта ла хыянат итмәдем. Өфө колос йыйып каршы алмала, әмма ләкин ул мине хайындырды үз кысагына. Барын да бирде, Аллага шөкер. Бында мин үземнең иң мөһиме мына шу торган урынымды таптым. Мәсәлән, мына торган урыным дип мин шу сәнгатьте әйтәм инде мин. Бала саптан садикка йөргән вакыттан бию түңәрәгенә йөреп, үземнең сәнгатькә һөюем уянгандыр дип уйлыйм. 6 яшьтә тәүге конкурска бардым. Ул да булга Баймак районында, Баймак каласында үткән зур конкурс, Ирәндек андилар дигән конкурста Сыгыш яһа беренче урын алдым. Расул агай Карабулатовтың баштарыма килгән түбәтәй дигән ул вакытта нык популяр йөргән шигырьле йырлап еңүче булдым. Берекей сактан ултыргыска куеп мине бала сакта табындарда йыелганда ултыргыска куеп йырлата торгандар иде. Һәм әлбәттә мин йырлауды, халык йырдарын, ретро йырдарын тыңлап үстем. Минең агайым, әдип агайымды тыңлап, ул үз эшмәкәр баянсы йырсы, шуны тыңлап, оңа эйәреп, бергәләп йырлай торгайнык. Бала сактан хыялланып йөри торгайнык, Өфөгә барып, менә ялла кебек ансамбль эшләргә кирәк дип. Беләксең теге пластинка буянда, Суэта нимәләр, ауттар, шуңа барабан итә торган фикер. Ул вакытта Каран Һарай төркеме нык популяр иде. Һәм дә инде ошо агайларды карап, анда Билдан агай, Расул агайларды карап, Артур агайларды карап, шундай авыл үземнең дә группа әйтәйек булдырган килде. Һәм дә инде классташларымды йып, кемдер анда үзем корайда уйнап торам, кемгәлер гитара урынына теге яттык укысты, акысты, яттык акысты туттырып, кемдәлер уйнса шундай бәләкәй синтезаторым бар торган, шунда синтезаторга куеп, авылда үземнең классташ егетләр белән шулай итеп Каран Һарай дигән төркем туплап, сыгыш яһап, теге шулай итеп әйтәйек, сәнгатькә һөю минең уянды һәм яңышматмын. 7-нче, 9-нчы классларда бит ансамбль эшләп теге духовой барабаннарын складтан алып, зур барабаннар шуларды, нимәләр, бәрекәй барабаннар, ике яктан гармунда, гитарала, 4 егет шулай уйнап йырлай торган. Беренче мәктәп гимназиясында укыган вакытта без егетләр белән теләк бар иде. Беренче төркем төзи торганда. Һәм безнең директор Ильяс Штуганович шул вакытта риза булып безгә инструментал биргәнне. Һәм шунда башланды ла инде безнең төркемне төзеп, кемдер гитара алып, кемдер бас гитара, инструментлар алып бирделәр, һәм без башландык шунда эшләбезде. Остата без патриотик йырларда эшләрен бит ул вакытта уйдаллык алган вакытта суверенитет булды иден, шуңа бездә күтәрелеп, канатланып эшләнек, халкыбыз өчен, телебез, гореф-гадәтләребез өчен. Бу дивидә рух хакланып килде безнең егетләрдә. Рух, башкорт рухы, шуңа шул безнең шулай килеп сыктылар. Һәм бу дивидәң йырларда шулай яңгыран безнең. Без шундай кимәлдә сыктык, анда рух күтәренкелеге шундай яшьләрнең 90 елда бит инде. Мен 90 ел башланып кына тора инде. Безнең төркем 90 елда оештырыла, 90 елда беренче концерт бирдек инде. Шунда инде ошо вакытта нефтяник Һарай топ-толы булды инде. Сразу популяр алдык бит инде. Үзе дә аптырап киттек. Башка сәбәбе матур кабул итте. Һәм безнең хыялларыбыз тормышка ашты дигән мәгънәдә шулай.
Безге ауылға билдели артисттер келе, бізге бір зор тантана, зор байрам батырған. Çünkü мен филармонияның элекке Фарида Кудашевалар келгенде инде. Рамадан Аянбековтер келгенде бар, Байрам Идиевтер. Зор тамаша, зор шундай мәртәбәле концерттар инде. Ис китеп бара торган иншалла. Инде халык дәррәү орын булмай, безне күтәреп тора торгандар балзаран инде. Менің әсәйім клуб мүдірі болып эшләне. Бізге менде генә ул артисттар келмәне, менде генә артисттарның сыгышын миңа күрергә туры килмәне. Шөкер Аллага дип әйтәм. Бәләкәй сактан мин шул карап үттем. Гашык булып, ошоларны аяллага мин ошоларны ярлай белһәм ине дип. Уларның мин бүтән йырларында отып алып калырга тырыша торган. Мис дәфтәрләрем әле лә бар әле минем аларның йырларын, шул йырлаган йырларны язып, ятлап алган. Әле дә. Ярты көн элек алга барып, шул артистларда көтеп, менә итләйм икәндә Фәрит агай Булатов концерт менән килгәйне. Шул вакытта ярты көн алга барып, клубта утырып уларның концертын көтеп, уларны нисектер күреп, улар менән һиләшеп, уларга хәтта мин кайдандыр сәскә табып алдым ул вакытта. Хәтеремдә түгел, яйгыны булдымы бу? Көзгене булдымы? Сыгып сәскә белән китеп Фәрит агайга менә шулар инде минем икемдә әлегеләй. Тәнзилә апай, Үләнбаева, Нәзифә апай Кадыровалар. Миңа мына сәхнәгә килеп сыкканлар Аллаһыма күрә торган. Мин кумирларым менән дәйбит. Менә Фәридә апайның йырларын тыңлап бит инде. Хисматуллин агайдың, Мәгафур агайдың йырларын тыңлап, Рамадан Янбаковтың йырларын тыңлап, мин үлемдә шул тиклем ошо моңдар ягында тоя инем. Йыр менән мине улар таныштырдылар, улар аша мин ошо йыр сәнгатенә гашыйк булдым. Әлбиттә филармонияга мин килеп кердем, улар менән эшләү бәхетенә ирештем. Филармонияның һәрбер туланы ошонда уларның рухы һаклана. Баласакта авыл буйлап мына укытучылар йөрүне таланттар иделәр. Һәм мине Сибай калаһына НСМШ лицейга алдылар. Шул профессиональ яктан минең тормыш шунда башланды инде. Һәм мин өйдән чыгып киттем, 1-нче класстан укыйдан чыгып киттем дә авылга шул каникулдар вакытына гына кайта торган. Шуңа күрә мин мына туган ягым ала, минең туган ягым дип кайтам. Әмма ләкин мин монда кунакка кайткан хәмәгә итеп кайтам. Шулай мин 20 елдан ашу хәзер инде. Һәм Өфөлә яшәргә, Өфөлә иҗат итәргә, Өфө калаһында миңа бик нык охшай, минең туган калам дип ханарга була. Башта әлбәттә кыйынрак булгандыр һәркемгә ул шулай. Мин килгәстә теге бигрәк авылдарса ябай, малай битендә һәрбер урак үткән кешегә тәүдә килгән булды. Халык рашайын, һаумыгы, здравствуйте, һаумыгы кайһы кеше аптырап карайын, кайһы кеше сәламда алып яуаплайын. Яйлап кына район кителендә әлбәттә күңелгә якын. Кала Матурая, юлдан ел Сәскә ата, Матурая һәм бу калалайын күптән 2020 елдан яшәп, укып, эшләп, мына гаилә корып, балалар үстереп, Аллага шөкер матур итеп яшәп атабыз.